Югары дәрәҗәдәге сыйфатлы концерт. Килешәсезме? Беренчедән, мине зурлап, гомумән, мәгънәле булганың өчен, өлкән артистларга булган шушындый хөрмәтең өчен, зурлап чакырганың өчен, моны мин генә әйтмәс идем, исән-сау булса Хәмдүнә дә әйтер иде. Бик зур рәхмәт сиңа. Икенчедән, җырларымның гомерен озынайтканың өчен, иҗатымны озынайтканың өчен. Менә бу сүзләрне мин иманым камил, Хәния апаң да әйтергә, Хәмдүнә апаң да әйтергә. Мин дә әйтәм, Аллага шөкер, исән вакытымда җырларым яңгырап тора. Әлбәттә, ул җырлар миннән соң да яңгырар. Рәхмәт, Илсөя. Ә өченчесе инде, хөрмәтле дуслар, әйдәгез, милләтебезнең затлы җырчысына, халыкчан җырчысына уңышлар телик. Озын гомерле җырчы булсын, озын-озак еллар безне җырлары белән шатландырсын. Рәхмәт сиңа!